Xayrlı kech, hürmetli milletdaşlar, tapşırığını başlap ekranlar aldına, Olatroyov avılında ömür sürüşü hürmetli milletdaşıbız Yunusova Zülfiye Abbasovna'nı çakırıp alam. Bugün ol özünün 45 yaşlık юбилейлы tuğan günün karşılığı. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән шын күңелдән аны яраткан тормыш иптәше Җавид Җәүдәтович, Мәскәү өлкәсеннән улы Рушан, килене Эльвира, оныгы Кәрим, кодагыйлары Сафаровлар гаиләсе Рәшид һәм Зөлфия, Зур Ширкли авылыннан кызы Әлфия, кияве Усман, оныклары Әминә, Үмәр һәм Гөлсинә, кодагыйлары Абукаевлар гаиләсе Айса һәм Гөлия, уллары Рамис, Рөстәм котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Яшәү матур, яшәү шундый матур, сөю белән тулса күңелләр. Мәхәббәтле булсын йөрәгебез, мәхәббәттә үтсен гомерләр. Минем күңелемне бүген әллә нинди шатлыклы, шул ук вакытта гүзәл хисләр чорнап алган. Чөнки бүген иң якын кешем, ышанычым, таянычым һәм терәгем Зөлфиямның туган көне. Алланың рәхмәте белән мин аны үз юлымда очраттым. Бары тик аның белән шын мәхәббәтнең нәрсә булганын аңладым. Зөлфиям, мин сине аеруча олы хөрмәт белән яратам. Гаиләбезне барлыкка китергән көннән бирле мин үземне ышанычлы кыя артында яшәгән шикелле хис итәм. Мәхәббәт эчендә туган балаларыбызның бар хәрәкәтен дә сиңа охшатам. Яратканым, безнең гомерләр тигез булсын. Биргән никахыбызга тап тидермичә матур яшигәле. Син гомернең төрле чагында да миңа таяна аласың. Мин сине бик яратам. Туган көнеңдә бары бәхет телим. Саулыгың какшамасын. Бала оныкларыбызның бәхетенә куанып, матур гомер кичерик. Көтмәгәндә очраттым мин сине. Бик тиз күңелемне яуладың. Бер күрүдә серле карашыңнан мин күземне ала алмадым. Шул карашың мине әсир итте, хыял диңгезенә чумдырды, сихри дәрьяларга алып китеп, сөю хисе миндә тудырды. Хәтерлимен һаман мин ул кичне, кайын шаулавының тавышын, күзләр белән күзләр очраштылар, алар тойды йөрәк тибешен. Саклый алдык шул саф сөю хисен, зәңгәр хыял ашты тормышка. Еллар үткән саен яшьлек мәхәббәте арта бара, рәхмәт язмышка. Шулай үтсен әле безнең гомер, йөрәгебез тулы наз булсын. Гомер көзләренә җитсәк тә без, күңелебездә һәр чак яз булсын. Кадерләнебез, яраткан әбекәебез. Синдәй гүзәл кешеләрне бу дөньяда сирәк очратып була торгандыр. Әйе, төрле көннәребез булгандыр. Тигез генә үтеп булмый гомерне. Ләкин син безне һәр чак аңладың, тыңладың, ишеттең, кирәк булган алтын киңәшләреңне бирдең. Гомеребезнең бар мизгелләрендә дә сез әти белән олы таянышларыбыз булдыгыз. Оныкларыгыз да сезне үлеп яратып үсәләр. Барысы өчен дә мең рәхмәт сиңа сөеклебез. Юбилеең котлы булсын. 45 яшең, 45 төрле бәхет истәсен. Күз карашың бердә моңсулык таратмасын. Котлыйм сине туган көнең белән. Иң кадерле кешем, әнием. Ак карларда як бәхетләр телим, күп шатлыклар телим сиңа мин. Син бит әни назлы кояш кебек, яктыртасың безнең дөньяны. Син булганда йокылар да тыныч, көннәрем дә уза бит ямьле. Елмаюлы карашларың белән син чыгасың безнең каршыга. Туган көнең белән котлар өчен мин үзем дә сиңа ашыгам. Котлы булсын юбилеең, әни. Сәламәтлек телим иң элек. Насыйп булсын яшәү тынычлыкта, күреп бездән хөрмәт, игелек. Рәхмәтләрем чиксез сиңа, әни. Синнән үрнәк алып яшим мин. Гел рәхәттә яшә, сөенештә. Иң кадерле, якын кешем син. Хөрмәтле Зөлфия Аббасовна, матур юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Анда булгач, шундай күңелләр рәхәт. Барысы
sen sağ yere değilsin. Uyumda da köngelde de yaşa bitsin en iyisen. Doğan günün beleneni kaderlen berden beren. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Oyşanmın ayı bolası görüp şol şeşlerini. Men dilim senin her vakit yılmayıp yaşavanene. Doğan günün beleneni kaderlen berden beren. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Böyle giderge dip suzam matur şeşek beyleme. Men yaradan seni eni kutlu